федераль законнар шулай итеп эшләнелгән. Бер яктан, этләрне саклау дигән закон бар, икенче яктан аларны менә ату дигән әйбер дә бетте, сез бит инде үзегез охотник. Аларны без хәзер бүгенге көндә усмирять итү дигән әйбер бар иде, ул әйбер бетте. Без инде узган атнада конкурста бу әйберне ташлаган идек, 376 сум мең акчаны. Сразу без конкурска заявляться итү белән Общество зеленых безгә претензия язган. Безнең, мин инде как башкарма комитеты булгач, аның өчен җаваплы, без аның аша конкурс үтә. Без аны сразу конкурстан алдык. Бу сорауны инде бүген менә Артур Илгиз белән дә эшләп алдык. Хәзер безнең Актанышта приют эшләнде этләр өчен. Алар белән без утырабыз. Алар белән килешү төзелде. Менә киләсе атнадан алар безнең районда эшли башлыйлар. Этләрне хәзер теге ничектер ату дигән, аларны йоклату дигән әйбер юк. Менә Актанышка аларны алып китеп, шунда җыячаклар, шунда аларны урнаштырып, аларны тәрбияләячәкләр. Безнең менә район белән эшне шулай итеп башлыйбыз.